Шәхес. Менә Айдар үзенең чыгышында санап китте. Инде бәхәсле мәсьәләләр. Хөтбә татарча укырга ярыймы дип. Ярый микән, анысы инде тәнәфестә Җәвит хәзрәттән сорарсыз, ул сезгә аңлатыр. Бүген татарча укыйлармы, гарәпчәме? Аннан соң әле чыннан да менә иҗтиһад мәсьәләсе инде аны Курса унсигезенче гасырда күтәреп чыккан, иҗтиһадны күтәргән өчен аны Бохарада инде үлем җәзасына да инде ул көчкә качып котылган, аны Шәрыфетдин Мәрҗани дә күтәрелгән, егерменче гасыр башында менә Муса Бигиев та язган, Риза Фәхретдинов та һәм Габдулла Буби да ул хакта язган. Чыннан да ул бик мөһим һәм менә динне үстерү өчен мөһим проблемаларның берсе. Чыннан да менә бүгенге көндә Габдулла Бубиның мирасын әле тирәнгә кереп өйрәнергә кирәк. Дөрес инде менә Айдар әйтеп китте, мәрхүм Альта Фазыйловна Махмутованың беренче китабы бар, Шафилә ханым үзенең китабын бастырып чыгарды. Айдар Закиров дигән бер яшь егет ул аңа багышланган диссертация язды, китабы да чыкты. Әзрәк өйрәнелә, әмма ләкин әле ул бүгенге көндә тагын да тирәнрәк өйрәнелергә тиеш. Без инде намазга кадәр хәзер